Исәнмесез, эфирда пенжешәмбе күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Помидор һәм кыярлар ничә сумнан? Сезонлы җиләк-җимешләргә бәяләр үзгәрдеме? 24, 10, 24. Ни өчен яшь парлар истә калырлык даталарны ешрак сайлый? Сезонда яшелчәләр кыйммәтләнде. Помидор һәм кыярга бәяләр арткан, бүген бәрәңгенең дә хакы күтәрелгән. Шәһәр халкы бәяләр артуга ничек карый һәм ни өчен яшелчә һәм җиләк-җимешкә хаклар арта? Бу сорауларга җавапларны алдагы минутларда яңгыратырбыз. С сегодняшнего дня подорожал картофель у нас на 5-10 рублей. Это связано, конечно, с погодными условиями. Картофель, урожай был хороший, но он, к сожалению, не хранится. Очень быстро гниет, поэтому подорожало. Также подорожали помидоры, огурцы. То есть у нас закончился сезон. Грунтовые отошел сезон, сейчас все идет тепличное. Теплица яшелчәләрнең бәясе кыйммәтрәк, моннан тыш чит илнекеләр дә бар. Помидорларның Үзбәкстаннан китерәләр, әйтик, аның 1 килограммы 400 сум тора. Кыярны 250-дән 300-гә кадәр сатып алырга мөмкин. Баклажаннарны Төркиядән китерәләр, алар 330 сумга кадәр тора. Если сравнивать с ценами того года, яблоки не выросли незначительно. Видимо, урожай хороший был. Хурма немножко подросла. Фейхоа изменилась, и тоже зависит от урожая. Говорят, маленький урожай, поэтому выросли ценники. Мәсәлән, фейхоа бәясе зурлыгына бәйле, зурларын 550-600 сумга саталар, бакларын 250 сумга алырга була. Сатып алучылар билгеләп үткәнчә, сезонлы яшелчәләргә, җиләк-җимешләргә генә түгел, продуктларның башка категориясына да бәя арткан. Масло сливочное. Вот только недавно было 300, сейчас уже 420. А пенсия-то у нас не поднимается. Мы так и живем по своей пенсии. Ходим, а питаться надо здоровой пищей. Рыба и мясо всегда дорогие были, сейчас они тоже подорожали. А в основном овощи и фрукты подорожали очень сильно. Лук, морковь, капуста та же. То есть, собственно говоря, производство наше тоже есть, как говорится, на полях. А цены по сравнению с прошлым годом выросли все-таки. Почему это так сказывается? Вроде бы сейчас все наше, а цена растет. Базар хезмәткәрләре бәяләрнең алдагы үсешендә кире какмый, әмма әлегә бернинди фаразларда ясамыйлар. Аларның сүзләренә караганда, барысы да запасларга һәм уңышка бәйле. Әмма традиция буенча бәйрәмнәр алдыннан барысы да үзгәрергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Беренче булып сугарга кирәк. Татарстанда кызлар өчен үз-үзеңне саклау буенча шундый исемле иҗтимагый проект старт алды. Беренче дәресләр Ярчаллыда узды, алар ачык һәм бушлай. Шуңа күрә аларга теләгән һәркем килә ала. Тренировкалар профессионал спортчылар күзәтү астында уза. Тулырак хәбәрчебез материалында. Үз-үзеңне саклау буенча беренче дәрестә 3 бала әнисе эшмәкәр блогер Лилия Шейлиста булган. Шул ук вакытта ул беренче булып сугарга кирәк проектының амбассадоры да. Аның фикеренчә, һәр хатын-кыз үз-үзен саклау буенча күнекмәләргә ия булырга тиеш. Женщина должна быть готова ко всему, к разным ситуациям, в том числе и защитить себя, своих близких, своих детей. Не знаешь, где тебя может поджидать опасность. Начиная от твоего дома, потому что очень такая большая статистика, больше 17 тысяч женщин пострадало от рук своих партнеров за 2021-2022 год. И заканчивая улицей, когда ты можешь поздно возвращаться домой, на тебя может кто-то напасть. Бу вазгыятьтә һөҗүм итүчегә каршы торырга кирәк. Шуңа күрә Яңа кешеләр партиясе беренче булып сугарга кирәк исеме астында иҗтимагый проект башлап җибәрде. Һәм инде үз-үзеңне саклау буенча беренче күнегү 30-га якын гүзәл затны җыйды. Аларның һәр кайсысының дәресләргә йөрүенең үз мотивы бар. Ләкин максаты бер: куркыныч янаган очракта үзең һәм якыннарың өчен яклаучы булырга өйрәнү. Я не знаю ничего о единоборствах. И мне хотелось бы немножко поближе познакомиться, чтобы иногда, возможно, когда-то это пригодится, пусть не пригодится, чтобы я знала элементарно какие-то навыки по защите, по самообороне. Мне кажется, для девочек это очень даже хорошо. Сейчас в городе жить опасно. Вот что могу сказать еще. Везде
молодые люди. Ну, вы сами знаете, наверное, что выпивают. Как бы беречь себя нужно. Как бы, я давно хотела, это была моя мечта, боксом заниматься, да. То, что маленькие дети, я давно это не могла это сделать. Тренировка 1 сәгать дәвам итте. Беренче дәрес уңышлы узды диләр проектны оештыручылар. Алар даими булачак, шулай ук аларны Татарстанның башка шәһәрләрендә дә эшләтеп җибәрү планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Яңалыклар. Чолода туйлар гөрли бүген иң матур даталарның берсе 24-10-2024. Берәүләр бу көнне теләкләр тели, икенчеләре яңа гаилә тууын билгеләп үтә. Ни өчен яшь парларның истә каларлык даталарны ешрак сайлавын Лилия Гатина ачыклады. Яшь парларның күбесе никахлашу өчен матур даталар сайлый. Алар фикеренчә, соннарның мондый ярашуы җиңел истә кала. Шулай күпләр матур дата гаилә тормышында уңыш китерә дип ышана. Әлеге датаны сайлау безнең уртак фикер. Һәм инде 2024 ел ул безнең гаилә елы буларак, шуңа без шундый матур датаны, урысча әйтмешли зеркальный датаны сайларга булдык. 2024 елның 24 октябрында Йоршолда 43 пар никахлашкан. Яңа Мөхәммәддиновлар гаиләсе шуларның берсе. Не забудь, чтобы дату. И нам дата очень понравилась, потому что зеркальная. И наши счастливые цифры 24. За 2 месяца написали заявление, чтобы именно на эту дату попасть. Быел туйлар шоуы 2024 елның 24 августына туры килде. Рекорд әлегә үзгәрмәгән, бу көнне 71 пар никахлашкан. ЗАГС идарәсе башлыгы Равиля Зарипова сүзләренә караганда, яшь парлар 2025 елга матур даталарны актив сайлый башлаган инде. Исегезгә төшерәбез, гаризаны 12 ай эчендә онлайнда бирергә мөмкин. Несмотря какую бы дату ни выбрали молодожены, мы постараемся сделать, чтобы их регистрация брака была запоминающейся, было очень торжественным, красивым и эмоциональным. 2025 елда яңа өйләнешүчеләрне матур даталар 2 февраль һәм 22 февраль көннәре көтә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Төрле үлчәм, уңайлылык һәм арзан бәям. Яршалыда Белорус аяк киеме күргәзмәсе ярминкәсе эшен дәвам итә. Аяк киеменнән тыш, монда шулай ук төрек текстилендә сайлап алырга мөмкин. Ашыгыгыз, Белорус аяк киеме күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Сыйфатлы көзгә, җылы кышка һәм төрле аякка Белорус җитештерүчеләренең күргәзмәдә төрле зәвыкка аяк киеме табарга мөмкин. Женские полуботинки с широкой раскрываемостью и большой полнотой, выполненные из мягкой натуральной кожи, которые предназначены для людей с проблемными ногами. Широкий закругленный закрытый мыс обеспечивает удобство и защиту пальцев стоп, а резинки позволяют плотно зафиксировать обувь на ноге и отрегулировать полноту. Также обеспечивают комфорт для стопы при длительном ношении. Модель оснащена устойчивой нескользящей подошвой. Монда үзләренең идеаль аяк киемнәрен консерваторларда, трендларны бәяләүчеләр дә табачак. Для себя зимнюю 45 размер, легкий, хороший, утепленный. Здесь лучше, чем по магазинам ходить, там все такие жесткие какие-то. Это здесь мы уже привыкли. Күргәзмәдә үз киемнәре һәм төрек текстилен сатып алырга мөмкин. Ашыгыз, Белорус аяк киеме Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бүгінгі менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Группа компаний «Апельсин» 19 лет вместе с вами. И в честь этого объявляем розыгрыш подарков за тест-драйв в Cherry Апельсин. А при покупке Cherry 4 Pro 19% скидка от стоимости автомобиля. Cherry на Хасана Туфана 3. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.